Узган шимбәдә Үзәк мәйданда хәйрия ярминкәсе гөрләде. Үз продукцияләрен районның шәхси эшмәкәрләре, крестьян, фермер, шәхси ярдәмче хуҗалыклар тәкъдим итте. Сатудан алынган киремнең 5%-ын хәрби операциядә катнашучы ерләргә һәм аларның гаиләләренә күчерелә. Сатып алуда катнашучы һәр кеше изге гамәлгә алынуына сөенә. Моны дөрес дип аңлыйм. Безнең киткән малайлар, җегетләр өчен бирәбез. А у меня денег нет? Нет, и вещь надо понимать, я говорю вообще. Я хотел мед сдать. Умартачылык белән шөгыльләнүче Василий Рафаилов та ярминкәгә шәхси продукциясен алып килгән. Ул хәрбиләр өчен зур савыт белән бал тапшырды. Помогать надо. Дело-то такое тяжелое. Зима, холода. Вот, может, кому это пригодится, мой помощь. Мәйданда гуманитар ярдәм җыю урыны да оештырылды. Ярминкәгә килгән һәркем мобилизацияләнгәннәр өчен махсус QR-код белән акчалата ярдәмдә күчерә алды. Аны оештыру яшьләр эшләре идарәсе волонтерларына йөкләнгән. Подходили жители, интересовались, где можно в дальнейшем положить. У нас вот вся информация есть, где расположены пункты гуманитарной помощи. Здесь у нас расположен QR-код, это общим татарстанским, который можно переводить. И номер телефона тоже Акбарс, куда можно переводить нашим заинским солдатам. Хәйрия ярминкәсеннән 40 меңнән артык сум күләмендә акча җыелган. Әлеге акчалар махсус хәрби операциядә катнашучы якташларыбызга һәм аларның гаиләләренә тапшырылачак. Шулай ук Лисичанск халкына гуманитар ярдәм алу өчен дә тотылырга тиеш. Лисичанск шәһәренә йөкне озату киләсе атнага планлаштырылган. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.